Ләйсән, синең белән бар да яхшы. Пульсың нормада. Пульста нормада булгач, узакламый калипне башлыйбыз. Кызларның инде ул тумыштан менә физиология буенча аналык ниндер хисе яратыргандыр дип уйлыйм мин. Табибларның язуы нигә шундый катлаулы? Biz pediatrlar инде bir aydan баланы алабыз. Табибларның язулары. Менә син аңларсың микән хәзер бер укып күрсәтер алайса, мин аңламадым. Нәрсә язылган монда? Әлбәттә, бала каядыр менә булып, үзендә ниндер медицина хезмәткәрләренә тискәре йогынты калса, алар ишектән керүгә елый башлыйлар. Менә шушында язу белән килсәләр, без бер-беребезгә ярдәм итешәбез. Медицина өлкәсендә без көндә укыйбыз. Мин һәр вакытта балалар белән. Бу мин гаиләдә беренче онык. Сәлем баршагызга да. Бүген кайытта кунакта балалар табибы. Шулпан, хош келдең. Сәлем, Гөлчәчәк, исәнмесез кызлар. Шулпан Гаянова, балалар табибы, гастроэнтеролог, үз эшенең остасы. Әмма бу һөнәрдә балалар белән уртак тел таба алу да бик мөһим. Шулпан ханым исә һәр бала күңеленә юл таба белүче табиб. Шулпан, табиб булу хыял идеме ул синең? Әйе, хыял дисәм дә була. Мин башлангыч классларда укыганда мин үземә ике төрле һөнәр сайладым. Беренчесе ул инде медицина өлкәсендә булса, һәм икенчесе укытучы булырга. Менә укый, мәктәптә инде ахыргы 10-11 классларда мин медицина өлкәсендә эшләргә дигән ният кылдым үземә. Ни өчен медицинаны сайладың һәм ул менә кичкенә вакытта башлангыч класста укытысың. Кем син бер кешене күрдеңме, фельдшерны, сине шулай илһамландырдымы ул? Ничектер без менә кызлар белән уйнаганда курчакларны без шулай башлары авыртканнан, эшләре авыртканнан инде шулай давалыйдыр. Менә шуннан тег менә ниндидер кискен сәбәп бар әйтә алмыйм. Бәлки инде әтиян идәген миңа ничектер инде кешеләргә менә һәр вакытталар әйтә торганнар, ярдәм итәргә кирәк. Беренче чиратта ярдәм итегез дип менә шулай әкренләп әзерләгәннәрдер ди миндә алар мине. Балачакта кайсы уеннарны яратып уйный идегез? Балачакта без инде шул курчак белән уйнаганбыздыр дип уйлыйм инде мин. Күбрәк урамда, без инде урамнан кирми торган идек. Велосипедларда да йөридек, шона да шуадырык, шаңгы да шуадырган идек. Шундый актив уеннар белән уйныйдык без. Менә кызларның курчак белән уйнавы шулай ук, бит ни өчен кызлар курчак белән уйный? Ул үзенә үзе теләк туган менә кызлар менә ул бит булачак әниләре. Әйе, менә шуны әйтәсең. Ха табиб буларак тасрыйм инде ул ни дәрәҗәдә мөһим менә курчак белән уйнау кызларның. Ул кызларның инде ул тумыштан менә физиология буенча аналык ниндер хисе яратыргандыр дип уйлыйм мин. Без менә шуңа күрә инде машина белән уйнамыйдыр без. Ничектер бәлки шул курчаклар булгандыр инде кыз балага бит инде курчак бүләк итәләр. Шуңа күрә мин беренче онык, минем күбрәк курчакларым булгандыр инде шулай курчак белән уйныйдыр. Шулпан апа, хәзерге буын балалары алар нинди? Хәзерге балалар безнең чыр балаларыннан мин аерыла дип әйтер идем. Чөнки хәзерге балаларны урамга уйнарга алып чыгу ул авырырактыр. Алар күбрәк шушы бит инде гаджетлар, әтиәниләр бит инде бүгенге көндә шуның белән көрәшәләр. Һәм пассив уеннар сайлыйдыр дип уйлыйм мин балалар бүгенге көндә. Безнең чырдагы балаларга караганда. Шулпан, менә син эшлисең балалар табибы, һаман көн сайын балалар белән очрашасың, күрешәсең. Нәрсәгә өйрәндең син балалардан, алар сине? Ничек үзгәрттеләр? Балалар белән мин һәр вакытта менә бер юнәлештә булырга тырышам. Безгә бит инде туганнан алып 18 яшькә чаклы балалар белән килә. Әгәр дә минем 2-3 яшьлек бала килә икән, мин аның белән менә аның 2-3 яшьлек бала булып, аның белән сөйләшәм, аның уеннары турында кызыксынам. Әгәр дә инде 15-16 яшьлек яшүсмерләр килә икән, әлбәттә алар миңа үзләренең серләрен әйтмәкче булалар. Алар белән инде без икенче төрле сөйләшәбез. Менә һәрбер яшенә карата балага карата икенче төрле мөнәсәбәттә дип әйтер идем мин.
Bu үсеш ягыннан инде. Әлбәттә, сәламәтлеге ягыннан инде безгә барысы да бер төсле. Ә менә теге үсеш ягыннан без аларның яшенә карата игътибар итәбез. Менә кичкенә балалар килә, алар бит куркалар. Менә минем танышларым бар. Балалары теге хастахана ягына юл бурылгач ук елый башлыйлар диләр. Ничек аларны менә аннан соң ансысы бер алар елыйлар, куркалар. Аннан соң алар бит ничектер аңлатып та бирә алмыйлар, мәсәлән, кичкенә вакытта кайсы җире авыртканын. Беренче шул сорау һәм икенчедән ни өчен нәкъ менә шушы балалар табибы булуны сайладың син? Менә без бала ишектән керүгә без бит инде сразу аның тамагын карарга, тыңларга тотынмыйбыз. Шулай ук инде безне бүлмәдә уенчыклар бар әз генә. Балага берничә минут шушы уенчыклар белән уйнарга рөхсәт итәбез һәм сораштыра башлыйбыз инде син каян килдең, исемең ничек, сиңа ничә яшь дип. Һәм баланың безнең белән менә теге актив диалогка кирип киткәнен күргәч инде әкрен генә без инде үзебезнең эшебезне эшлибез. Әлбәттә, бала каядыр менә булып, үзендән инде медицина хезмәткәрләренә тискәре йогынты калса, алар ишектән керүгә елый башлыйлар. Андый балалар бар. Ул вакытта без шулай каланы тынычландырабыз һәм шуннан соң гына үз эшебезне эшли башлыйбыз инде. Ни өчен балалар табибы? Мин менә әйттем өчен укытучы буласым килгән, мин һәр вакытта балалар белән. Бу мин гаиләдә беренче онок. Кичкенә энекәшләр барысы да малайлар иде. Ничектер мин аларны карап, үземне кичкенәдән тәрбияче, укытучы, табиб итеп хис итеп үстем. Шуңа җаваплы итеп бөтен кеше. Мин шуңа күрә ничектер менә балалар белән үскәч, үземне дәвам иттем шул юнәлештә дип уйлыйм инде мин. Чулпан апа, бик кыска вакыт эчендә укып чыккан китабыгыз нинди? Мин мәктәптә укыганда бик күп китаплар укырга яратадыр. Ул вакытта инде Нәби Дәүли китабын мин берничә тапкыр укып чыктым. Фәнис абый Яруллинның китапларын бик күп укыйдыр. Бүгенге өлкәдә хәзер күбрәк медицина китаплары укырга туры килә, ләкин шулай даган ял көннәрендә китаплар укырга тырышам. Бу инде әдәби китаплар. Ахыры китабым ул Зифа Кадырованыкыдыр. Менә медицина өлкәсендә менә балаларны дәвалау, нәрсә ул ничек үзгәрә менә балаларга мөнәсәбәтле медицинада, ничек нинди китаплар, нәрсә кызыксындыра сине ул яктан? Менә медицина өлкәсендә без көндә укыйбыз. Мин 6 ел университетта укыдым, аннары интернатура бетердем, аннары мин ординатура бетердем. Һәм ординатура бетергәннән соң без әле укуны бетердек дигән сүз түгел. Без көндә нинди дә мәгълүмат турында укыйбыз, потому что законнар үзгәрә. Шулай ук дәвалау буенча бездә көндә яңа приказлар килә. Biz bular белән инде бүгенге көндә менә интернет шелтәрендә бит инде күбрәк шөгыльләнәбез. Шуңа күрә көндә ниндидер яңа материалны үзләштергә тырышабыз. Менә педиатрия, менә балалар табибы, өлкәннәр табибы аерып әйтсә, һәм балаларныкы ул икесе аерым инде дигәндә, менә 18 яшькә хәтле балалар. Ни өчен менә шулай аерым, нәрсә аларның үзгәрә? Аларның балаларның үсештә булуымы әле ул вакытта? Ни өчен менә? Әлбәттә, безнең аерылау менә башка дәвалау нәрсә? Менә шул педиатрия чорының баланың яңа туганнан 28 көнгә чаклы безнең әле неонатологлар дигән табибларыбыз бар. Алар яңа туган бала белән шөгыльләнә. Без педиатрлар инде 1 айдан баланы алабыз. Баланың һәрбер чорына үзенең сәламәтлеге ягыннан тайпылышлары булырга мөмкин. Шулай ук дарулар ягыннан һәрбер баланың чорына үзенең дарулары бар. Монда инде шуңа күрә без балаларны менә шул мәктәп яшендәге балалар, садик, монда садик балалары, мәктәп яшендәге балалар, яшүсмерләр дип карыйбыз. Һәрбер чорның үзенең аерым бер үзенчәлеге бар. Ягъни ул теге үсә торган вакыт белән аерыла инде. Кешенең әле үсә торган моменты. Интернеттан менә мондыйрак сораулар килде. Табибларның язуы нигә шундый катлаулы? Сез дә шулай язасызмы? Башка табибларның язуын таныйсызмы? Мин язу ягыннан әнигә рәхмәтлемен. Безнең әни бик матур яза. Мәктәптә укыганда да ул безнең менә почеркны инде тикшерә торган иде, матур итеп языгыз дип. Һәм әнинең тәкъдиме буенча инде минем почеркны аңлыйлар. Күбрәк миңа әйтәләр, сезнең язуыгыз врач язуына ошамаган, сез матур язасыз диләр. Рәхмәт. Укытучы язуына ошаган диләр. Ни өчен танып булмый дигәндә, чөнки без
Оқыған вақытта күнге 3-4 лекция. Ол вақытта битінде шулай гаджетлар жоқ ия. Барысында тез генә язырға керек иде. Именно шушы студент чорда алар тез язу арқасында аларның инде почерклары үзгәрә. Аңлыймы, аңламыймы дигәндә кайсы бер чакта без дә аңламыйбыз. Һәм шул язуны алабыз да бер-беребезгә йөгерәбез инде. Укып бирәле, монда нәрсә язылган икән дип бер-беребезгә ярдәм итешәбез. Кызык, мен шуны бирем әзерләгән идем. Табибларның язулары. Менә син аңларсың микән? Хәзер бер укып күрсәтер алайса, мин аңламадым. Нәрсә язылган монда? Бу таблетканың түрі торгандыр инде. Цифрандыр по одной 2 раза в сутки 5 дип инде. Монсы нурофенга ошаган. Шулай супра ниндидер дару. Мұны енді соңғы үміт, мәселен, табиб yazып бергеннен соң, өзің аны истә қалса қалайынды, yazып 11 аңлашылмайды, аптекада шулай фармацевтлар әлі аңларға Менә шушынды язу белән килсәләр, без бер-беребезгә ярдәм итешәбез. Юк, монсын аңламыйм. Бу чынлыкта бар микән бу гомер ниндидер бүтән төрлеге. 18-нче елга инде, Кызык. Юк, аңлап булмый. Монсын аңлый алмыйм. Yara budur. Tağım bir var diyelim. Barısı da bir tüsle karıları bakar. Lida kayın tukun diken tıkı istegisi. Ben bu ikincisi diken. Yok, bunu tapşırığa şakırға керек bu врачның оқып берсе. Bu дұрыс түгел инде бір қарағанда бит инде біз бит инде бірінші чиратта шушы пациентларыбыз турында кайгыртабыз. Әлбәттә аңлашылмаучылар. Шулык фармацевт аңа икенче даруны бирергә мөмкин. Шуңа күрә булай язырга. Әмма теге алар көне буена инде күп рецепт язалар да мин аңлыйм да инде тиз язган бит. Анасын үзеңдә үз язуын аңламыйсың кайсы вакытта. Алар менә килер, әни минем бутышым авырта, әни минем бутышым авырта. Ярар бетер. Димдәгән мин инде кайсы бер яхшыл чакта әйтеп куям. Алар әйтәр, менә безнең урында бүтән кеше булса, син алай дип әйтмәс идең. Иң куркыныч нәрсә ашказаны өчен. Ашказаны өчен балаларның ашамыйча йөрүләре. Шуңа күрә менә әниемә рәхмәт, ул миңа һәр вакытта әйтеп килә. Кешегә ягымлы карашыңны жәлләмә. Кешегә ягымлы телеңне жәлләмә. Менә табигатькә ярату әби ягыннан килгәндер. Ул һәр вакытта җилеккә безне алып барадыр, шикләү җыярга алып бара торган иде. Әгәр дә сез үзегезнең сәламәтлегез ягыннан тайпылыш бар икән, әти-әниегезгә әйтегез, ширне бер кайчанда яшәргә кирәкми. Чулпан апа, ничек барына да өлгерергә? Барына да өлгереп була дип әйтә алмыйм. Перфекционист булырга бик тырышам. Шуңа күрә атнага үземнең ниндидер бер графикны төзеп куярга тырышам мин. Өлгерә алмаганда әлбәттә инде минем 2 егетем үсеп килә, эшләренә инде аларны да гыналар миңа булышлар, рәхмәт аларга инде. Менә шулай әкренәп җайларга тырышабыз дип уйлыйм. Кызык, менә 2 бала үзегезнекеләргә ничек сез менә табиб буларак аларны күзәтәсезме? Табиб буларак та күзәтәсезме? Миңа еш бу сорауны бирәләр. Иде сез менә үзегезнең балаларыгыз авырып киткәндә сез әниме, әллә табибмы дип инде. Мин өйгә кайткач та мин әни. Чөнки алар мине табиб буларак түгел, әни буларак күрәселәре килә. Шуңа мин кайтам, ярты сәгать утырып торам, тынычланам, мин иде. Табиб эштә калды. Һәм шуннан соң инде мин әни буларак алар белән сөйләшә башлыйм. Авырып китсәләр, әлбәттә инде монда минем бер тапкыр миңа шулай замечание дә ясадылар. Салкын канлылык белән эш йөртәм дип әйткән идем мин. Чөнки мин әни буларак артта калам, беренче буларак табиб буларак үземне алга куям дагын, эшемне эшлим, аннары әни буларак инде кушылып китәм. Менә шулайрактыр. Әйбәттер инде ул, ягъни врач табиб булгач та, әйме? Арып китсәң дә. Кемдә булса бу гаиләдә, ой, табиб булгач, әйбәт бит инде ул ничектер. Егетләр алар менә килә, әни минем бутышым авырта, әни минем бутышым авырта. Ярар бетер.
Димдәген мен инде кайсы бер яхшыл чакта әйтеп куям. Алар әйтәр, менә безнең урында бүтән кеше булса, син алай дип әйтмәс идең, син булай итәргә дип әйтер идең инде. Чөнки мен беләм, ул күпмедер вакыттан соң ул бетәчәк. Шуңа күрә инде мин бүтән балага бетә ул дип әйтеп куям да инде. Андый вакытлар була. Аннан соң бит әле ул теге балалар табибы табиб белән очрашканнан соң безнең халык бит инде ой, минем бу тишем авырта иде дип шулай дип күп итеп сорый башлыйлар. Мен ничектер сораулар бирә башлый. Һәр кеше үзенең авырткан җирен сөйли башлый, табибны күрсә. Минем кичкенә племянникка Кәримгә бүген 4 яшь. Ул кай вакытта мине эштә бит инде күрә, һәм өйгә килүгә ул апа исәнме, минем бу тишем авырта дип миңа иң беренче шулай. Мин инде икенчегә барып, ул минем өйдә, мин эштә түгел, һәм аның бер җирдә авыртмай. Менә без шулай торып диалог корабыз аның белән. Аннан соң сез гастроэнтеролог. Бит әдеме. Менә барыбызга да киңәш белән монда яшьләр утыра. Сезнең пациентлар дип әйтергә була инде. Ничек менә гомумән ашказанның менә киңәш буларак әйтегез әле, күп вакытта бит яшь вакытта бигрәк тә анда кирәк менә әйберләр күп ашыйсың. Аны ул яшь вакытта бит әле авыртмый да, уйламыйсың да дигәндә инде. Нинди киңәш бирдегез менә ашказаны сәламәт булсын өчен? Менә яшь-үсмерләр арасында бүген бит инде беренче урында фастфуд тора. Әгәр дә әлбәттә алар өчен ул иң тәмле, алар фастфудның ничәдер елдан соң ашказан ишек авыруларында үзенең тискәре яктан ниндидер сәламәтлеге ягыннан тайпылышлар булуын аңламыйлар. Шуңа күрә мин аларга аңлатам. Алар минем белән сөйләшкәндә аны аңлыйбыз диләр, әйе диләр, һәм ишекнең икенче ягында барыбер үзләренең шул фастфудны инде кабып карыйлар дип әйтәм. Нәрсәсе белән куркыныч ул менә? Бу ашказан ишек авыруларына китерә инде. Нәрсә шәтә ул ашказаны менә? Нәрсә була? Ярсу килеп чыга, менә гастритлар килеп чыга бит инде. Бу вакытта без инде әйтәбез, ярар. Кабып карыйсыз, ашыйсыз, ләкин әлбәттә инде иртәнге ризык булырга тиеш. Аш карынга ашамыйсыз, мәктәптә ашыйсыз. Өйдә кайткач кичке ашны ашыйсыз. Менә көнгә берме атнага берме кабып карарга ярый. Әз генә. Чөнки без менә ашап карамыйсыз дигәч, аларның күбрәк ашыйсылары, күбрәк кабып карыйсылары килә. Менә фастфуд дигәнгә нәрсә керә ул күбрәк? Нәрсәне кертәсең? Фастфуд хәзер бит инде һәрбер мәктәп янында безнең киосклар ачылды. Анда шушы инде бөтен магазиннар, кибетләр, анда бит инде чипслар да саталар, газировка да саталар, шушы пешкән камыр ризыклары да саталар. Шуңа күрә аларның рационында күбрәк шушы пешкән камыр ризыклары. Иң куркынычлы нәрсә ашказаны өчен? Ашказаны өчен балаларның ашамыйча йөрүләре. Менә күбрәк бу яшь-үсмерләргә кагыла, кызлар арасында булаларның ябагасылары килә һәм алар ашамыйлар. Менә бу иң куркынычы. Һәм инде шушы ашамыйча, шушы бер камыр ризык ашап куйса, бу инде икеләттә ашказаны өчен тискәре ягынты ясый. Сезгә килә бит инде менә пациентлар, балалар, яшь-үсмерләр күбрәк нәрсә аркасында килеп чыгаларның проблемалары менә ашказаны белән. Менә ашказаны шул беренче чиратта безнең инде бу туклану. Алар үзләре килми, әлбәттә аларны әтиәниләре алып килә инде. Монда аларның ягыннан сорый башлыйсың, аларның бер җирләрендә авыртмый, жалобалары юк. Әтиәни бит сизә, баласының сәламәтлеге белән ниндидер тайпылыш бар. Менә шул вакытта инде без сөйләшә башлыйбыз, аңлатабыз. Аңлаганнар дип ышанып калабыз. Аннары инде безләрне кире чакырабыз. Шул вакытта инде рәсемдә ясап күрсәтәм, аннары интернеттан картинкаларда күрсәтәм. Инде менә шулай итә, әкренләп балалар аңлыйлардыр дип ышанып калам. Синең вакилгә дә рәхәт тирме шуны ничектер? Гадәттә табибка барганда куркып торасың бит менә. Менә миңа бит инде хәзер пациентлар килә, һәм мин үземне аларның урынына куеп карыйм дагын, һәм әгәр дә мин килеп керүгә миңа шундый караңгы караш, ничектер теге шундый грубый эндәшсәләр, миңа бит инде җайсыз булыр, мин әйтәсе килгән әйберемне дә әйтә алмыйча кайтып китәр идем. Шуңа күрә менә әниемә рәхмәт, ул миңа һәр вакытта әйтеп килә. Кешегә ягымлы карашыңны жәлләмә. Кешегә ягымлы телеңне жәлләмә. Врачлар, алар ягымлы булырга тиеш, матур сөйләшергә тиеш. Шуннан соң гына үзеңнең эшеңне эшли башла дип. Һәм ул миңа шулай сеңдергән аны.
мин бәлки теге балалар белән эшләгәндә, менә кайдыр сөйләшеп утырабыз, миңа һәрвакытта әйтәр, сез балалар белән эшлисезме әллә дип. Әйтәм, әйе, әнигә. Сез балачага шикелле сөйләшәсез диләр. Эшли, күрәсең, балалар теленә әйләнеп бетәсеңдер инде ул. Менә кайда вакытта барам, мин ничектер үзем дә сизмәстән балалар белән уйный башлыйм, алар белән сөйләшә башлыйм, алар да миңа тартылалар. Шуңа күрә миңа гел әйтәләр, сез балалар белән эшлисез ахрысы дип. Һәм менә табиб янына барганнан соң, ул синең белән шулай җайлы матур гына сөйләшсә, инде яртылаш авыру беткән кебек булып китә дөресен әйткәндә. Әйе, әлбәттә. Алар бит инде үзләренең авыруларын сөйләргә киләр. Аларга булай да авыр. Әгәр дә мин инде үз ягымнан ниндидер караңгы чырай шулай ук күрсәтсәм, алар бит инде миннән ярдәм ала алмыйлар. Алар миңнан ярдәм алырга килгәннәр дип уйлыйм инде мин. Шулпан, әмма син башка табибларга барганда, син бит инде шулай ук ничә ел укыдың анда, 8 ел мында университетта, синең күпме тәҗрибәң хәзер бар. Менә алар диагноз куйганда, яки тагы нәрсә, син бит инде үзең дә аңлыйсың күп нәрсәне, син алар белән ничектер килешмәгәнең бармы? Син үзең ничек шулай ук табиб буларак карыйсыңдыр бит син мәсәлән, нәрсәдә тикшергәндә, икенче табибка барганда. Әйе, әгәр дә, например, шулай без бит инде бергә укыган кызлар, егетләр барыбыз бергә аралашабыз. Безнең арабызда шулай ук инде балалар врачыларым бар, терапевтлар да бар, кардиологлар, без бик күп. Һәм без бер-беребезгә ярдәм итәргә тырышабыз. Әгәр дә минем туганнарыма ярдәм кирәк икән, алар каядыр бардылар икән, аңламадылар икән, мин әлбәттә аларга сорау бирәм. Менә мин аңламадым, дөрес эшләгәнме бу, алай итәргә ярыймы, ярамыймы дип киңәшләшәм. Әйе. Чулпан апам, дәвәни сандыгы дигәч күз алдына нәрсә килә? Минем менә әни ягыннан, шулай хаба әни ягыннан булды инде. Дәвәти белән әни, әби, бабай дип сөйләшәбез инде. Алар китапта язылар бит әле, шуның хәтле бер-берсенә пар килгән парлар дип. Әби белән бабайның бер кайчанда бер-берсенә ниндидер начар караш, бер-берсенә ничектер югары тонда әйткәннәрен ишеткәнем булмады. Шуңа күрә әби бабай сандыгы, дәвәни сандыгы дигәндә, минем беренче чиратта менә кием түгел, анда ниндидер шушы кешегә хөрмәт, гаиләңә хөрмәт, тормыш иптәшеңә хөрмәт, менә шул тәрбиядер дип уйлыйм мин. Нинди менә балачакта ничек сез бергә яшәдегезме аларга бара? Юк, без бергә яшәмәдек, әйе, без кунакка барадыр ягында. Нәрсә күзәмнә килә синең беренче менә? Гомумән булай күзәмнә дәвәни дигәчтән, әби дигәчтән. Дәвәни дигәчтән менә ак яулыклы, чипчиста, матур күлмәктән, ак носкидан һәрвакыттагын. Ак носкидан менә шундый агаби. Агаби күзәлмә китерә. Әти ягыннан минем әби, ул минем менә табигатькә ярату әби ягыннан килгәндер. Ул һәрвакытта җиләккә безне алып барадыр, шикләү җыярга алып бара торган иде. Әби безнең менә физик яктан шундый ансы актив әби иде. Ул һәрвакытта хәрәкәттә, һәрвакытта урманда, анда җәй көне, көз көне инде, кыш көне шулай чана шуа торган идек. Ул актив әби ансы. Мамадышта шикләү җиләк күп инде. Мамадыш безнең бик матур, урманлы як бит инде. Анда безнең шикләүләр, җиләкләр бик күп. Чулпан апа, безгә балаларга нинди киңәш бирер идегез? Табиб буларак. Беренчедән табиблардан курыкмагыз. Икенчедән, әгәр дә сез үзегезнең сәламәтлегегез ягыннан тайпылыш бар икән, әти-әнигезгә әйтегез, ширне бер кайчанда яшәргә кирәкми. Әти-әни белән без сезне һәрвакыттагын көтәбез. Үзегезнең сәламәтлегегезгә һәрвакыттагын уңай карашта булыгыз. Ныклап физик күнегүләр белән шөгыльләнегез, дөрес тукланыгыз, яхшы укыгыз. Дөрес туклану нәрсә ашарга кирәкме? Дөрес туклану яшүсмерләрнең рационында һәрвакытта без әйтәбез, булырга тиеш аксым. Аксым инде ул ит, йомырка, сөт ризыклары, шикләвек, яшелчә, җиләк, җимеш күп итеп эчәргә. Бу яшүсмернең төп рационы. Ярар, рәхмәт. Әмма әти-әни белән киләләр, үзләр генә килә аламы балалар менә? Узурак яшүсмердән, 18 яшькә кадәр бит. Юк, әти-әни белән килергә тиеш балалар.
Рәхмәт сиңа килгәнең өчен, рәхмәт сиңа мен бу хезмәтең, матур эшең өчен. Рәхмәт бик зур. Авырмагыз. Медицина өлкәсендә без сезне көтеп калабыз. Калеп тапшыру бүгенгә тәмам. Хушыгыз. Тирән итеп сулыйбыз. Там бер тапкыр. Молодец. Самина, синең белән бар да яхшы. Дуслар, карагыз әле, мин монда табибка барырга да курыкмый башладым хәтта. Сезгә ошадымы тапшыру? Миңа бик ошады. Калепкә бүген тәмам, очрашканга кадәр.